Минем амплуама, минем үземнең күңелемә җаныма якын менә барыбер характер ничектерне уйнау инде. Җылапмы ул, көлепме ул, көлүләр дә ансы җиңел бирелә, сәхнәдә дә Көлеп күрсәт әле шул. мин төрлечә көлә беләм. Сәхнәдәгечә. Мәсәлән, менә әле генә күптән түгел генә соңгы риваять спектаклен чыгардык. Мин анда бой кыз шундый 15 яшьлек кыз, Сөембикәнең сеңлесе Фатиманы уйныйм. Мин анда шундый, менә шундый тавышлы дип көлеп җибәрәм калын тавыш белән. Нечкә тавыш белән көлүдә миңа ни түгел. Озынрак итеп. Хәзер университетта укыган вакытта миннән гел көлдерәләр менә мондый тавыш белән. Хәзер чыкса инде. Нидә тагын бас белән көлә идем Хаҗи әфәндиләрдә дә дигән. Дигән көлүләрдә.